Исәмісі Чолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румил Карамиев ертебарығызға бүгінгі программаның түп темалары. Су әз болған жерге шығарабыз деп мұнда кетілгенлер, һәм су көп болғанға түге бигерәк тирән жерде баржа әйләнә. Шулман елғасында Боқтош деген баржа әйләнді. 33 яшьлек капитан вафат. Бетонға салдылар да, тегінде тишіліп, шүп тұтардылар да, шында вот сол юл ясау болады. Төп проспектлар түзіклендірілі ишік алды юлларына шират қойшан жетер. Хәбәршебіз білішті. Хужабике юқлаған орада ошық порчика оша өріліп, соң қысын қолға түшірілер. Шәһәрдә урлау шырақлары артты. Изгі Рамазан айында изгі ниетлер. Шәһәрдә ифтар мәжлесләре дәвам итә. Камада болған хәләкәт арқасында 33 яшьлек Ират вафат. Бәтке авылы тирәсендә буксир тагылган баржа әйләнеп каплана. 3 кешенең икесе исән кала, ә капитан алмашчысы хәләк авария урында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Балыкчы Хәсән Ганиев әлеге вакыйганың шаһиты. Төнге эшләр тирәсендә кармак салырга да өлгермәдем, коткаручылар килеп җитте ди. Срочно кирәк ди. Алым кадрлар ни дебер кадрларында тора. Вот шул вакытта ни шығып кеттілер да бар, бір сағат ярымнан кері қайттылар. Білмеймін бір нәрсе болғандар. Инспекторларның ашыгыч төстәлеге урынга чыгулары юкка булмый. Бәтке авылы янында баржа әйләнеп каплана. Ком төялгән буксир елганың төбенә китә. Баржа яртылаш суда. Вот так же ночью они стояли, вот так же толкач стоял, и вот так стояла баржа. Грузились и центр тяжести неправильно стали загружать. Кичке 9-лар тирәсендә баржада эшләүче состав караңгыда комны күпме төягәнне чамаламыйлар. Йөк тиешледән артыграк була. Бортта 3 кеше. Капитан алмашчысы баржаны буксирдан ычкындырырга курса да, хәлакәттән котылып булмый. Ярга капитан һәм моторчы yüзеп чыга ала. Алмаш капитан 33 яшьлек Ират һәлак була. Аның гәүдәсен соңрак табалар. Су әз болған жерге шығарабыз деп мұнда кетілгенлер, һәм су көп болғанға түге бигерәк тирән жерде баржа әйләнә. Алар түге весі бір орында болмайды, түге бір яққа гына неге шул кренец итә и баржа әйләнә. Әлеге вакыйга буенча материаллар тикшерү комитетына җибәрелде. Үлем очрагы булу сәбәпле баржа хуҗасына карата җинаять эше кузгатырга мөмкиннәр. Әлеге баржаны яңадан бурып ярга чыгарга тырышалар. Моңа бер атналап вакыт кирәк булачак дип белгечләр. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Айрат Закиров. Чаллы телеканалы яңалыклар. Круглый поле поселогындағы яңгын чыккан цистернада эшләгән 3 кешенең берсе тәне пешеп хастаханәдә үлде. Берсе тикшерүчеләр белән эшли. Өченчесенең кайда булуы билгесез. Исәнме юкмы икәнен дә белеп булмый. Исегезгә төшерәбез. 9 июньдә Круглый поле поселогында котельня янында мазутлы цистерна шартлады. Нәтиҗәдә зур янгын чыкты. Яулык салынган әлеге цистерна Агросервис җаваплыгы шикле җәмгыятькә карый. В настоящее время проводится расследование, устанавливается. Хәзерге вакытта тикшерү бара, фаҗиганың сәбәпләрен ачыклыйбыз. Тикшерү нәтиҗәсендә хезмәт саклау таләпләрен үтәмәгән зат Җинаять кодексының 143 маддәсе буенча җаваплылыкка тартылачак. Аңа 4 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яный. Праймерсның җиңүчесе Рөстәм Миңнеханов 27 июнь көнне Татарстанда республика президенты вазифасына Бердәм Россия партиясыннан кандидатлар тәкъдим итү буенча праймерс тамамланды. Әлеге чарада Рөстәм Миңнеханов җиңү яулады. Беренче тапкыр партия праймерсның иҗтимагый оешмалар үткәрде. Чарада 4000-нән артык кеше катнашты. Исәпләүләр нәтиҗәсе буенча 95% сайлаучы республика лидеры өчен тавыш биргән. Түрәләр шәһәрдәшләр зарын тыңлый. Июльдә шәһәр җитәкчелегенең микрорайоннарда халык белән традицион очрашулары башланачак. Анда күзәтчелек органнары, хокук сакчылары, салым инспекторлары, пенсия фонды идарәсе белгечләре катнашырга тиеш. Исегезгә төшерәм, халык белән мондый җыеннар Чаллыда ярты ел саен оештырыла. Башкарма комитет җитәкчесе аларның нәтиҗәле булуында билгеләде. Давайте так, не будем самыми важными начальниками. Biz галстукларыбызны салып, халык янына чыгарга тиеш. Алар безгә бүген хәл итәсе сорауларны җиткерә. Шулай ук бу очрашулар вакытында үз кул астыбызда эшләүче кешеләрнең хезмәтен дә бәяли алабыз.
Шәһәрдәшләр зорларын башкарма комитетка ход, җәмәгать кабул итүе һәм интернет аша да җиткерә. Быел гына да 4000-нән артык мөрәҗәгать кабул ителгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 20%-ка күбрәк. Аларның иң зур күпчелеге торак-коммуналь хуҗалык төзелеш тармакларына кагыла. Ишегалды юллары районы хәлдә 29-нчы комплекста яшәүчеләр төзексез юллардан зарлана. Автомобиль йөртүчеләр юлларга бакташ булса да җәюләрен сарап төрле инстанцияларга мөрәҗәгать иткән. Әмма әлегә нәтиҗәсез. Йорт яны юлларын кайчан төзекләндерә башлаячаклар? Заявканы кайда тапшырырга? Бу хакта алдагы сюжетта. 29-нчы комплекста йөк машиналары еш йөри, йорт ишек алдында азык-төлек кибете, балалар бакчасы һәм мәктәп урнашкан. Дисейлелек солынган юллар чыдамый, шәһәрдәшләр аларның аяныч хәлдә булуыннан зарлана. Бетонга салдылар да, ана тегендә тишелеп, чүп тутырдылар да, шунда вот шул юл ясау буларның. И все. Ремонт вообще не делал дорог. Юлларны бөтенләй төзекләндермәделәр, ярылып беттеләр инде, кибеткә илтүче юлны яптылар. Бер ай инде төзекләндермиләр, сузалар. Хәзер юлчылар проспектларны төзекләндерә, кварталара юлларны ремонтлауга август ахырында керешәчәкләр дип белдерде предприятие директоры. По внутриквартальным дорогам 17 июньдә аукцион узды, 28 июньдә контракт төзедек. Хәзер йорт яны юлларын төзекләндерү графигын төзибез. Күбесе август һәм сентябрьдә башкарылачак, әлегә төп көчләр проспектларын төзекләндерүгә юнәлтелгән. Ишегалды юлларын төзекләндерүгә шәһәр бюджетыннан 5 миллион сум акча бүлеп бирелде. Иң беренче эш итеп автомобиль юллары предприятиесе аварияле участокларны, аннары шәһәрдәшләр зарланган юлларны төзекләндерәчәк. Ремонтлауга мохтаҗ кварталара юллар хакында гариза белән идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Айгөл Юнусова, Гөлназ Хәсәнова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Сөембека проспектында инвалидлар йөрү өчен шартлар тудырылмый. Шәһәрдәшләр төзекләндерү барышында уңайлы тирәлек программасы үтәлмәүдән зарлана. Алар сүзләренә караганда, биредә җәяүле кичүләре янында биек бордюрлар куелган. Шәһәр коммуналь хуҗалыгы һәм халыкның көнкүреш тәэмин итү идарәсендә бу фикерне кире кактылар. Идарә башлыгы Рафаэль Каемов әйтүенчә, биредә эшләр проект нигезендә алып барыла. Барлык таләпләр дә үтәлә. Никаких ухудшений нету, наоборот, улучшений. Бер нинди артка китеш юк. Элек сакланмаган төзелеш нормаларын киресенчә төзәтәбез. Бирдә бер нинди биек бордюрлар да булмаячак. Пандуслар инвалидлар өчен тактиль плитәләр урнаштырылачак. Балалар бакчаларында яслә төркемнәре ачылырга тиеш башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәгдиев шулай дип белдерде. Бүгенге көнгә Чаллыда 3 яшьлек һәм оннан да өлкәнрәк балалар урыннар белән тәэмин ителгән. Хәзер яшь ярымнан 3 яшькә кадәрге нәниләрне бакчалы итү бурычы куела. Сүз уңайыннан быел шәһәрдә 6 балалар бакчасы төзелә. Аларның икесе Чаллы бизәкләре һәм Миләүшә учреждениелары әзер инде. Күп балалы гаиләләргә җир җитмәй чиратта 4000-нән артык гаилә. Аларның барысына да участоклар белән тәэмин итү өчен 200 гектар җир кирәк. Бүген бу хакта җитәкчеләр киңәшмәсендә сүз булды. Чаллыда күп балалы гаиләләрне җир белән тәэмин итү мөмкинлеге юк. Проблеманы хәл итү юнәлешендә Тукай районы администрациясе белән берлектә эш алып барыла. Муниципальная собственность города. Муниципалитетка калмаш һәм сәмәкәй җирлекләре яныннан 30 һәм 35 гектарлы участоклар бүлеп бирелде. Алар Тукай районында урнашкан. Хәзер аларны рәсмиләштерү эше бара. Без кыска гына реклама чыгарылышына бүленәбез. Ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк. Чаллы ТВ-дан аерылмагыз. Безнең белән бергә калыгыз. Хуҗабикә йоклаган арада ачык форчика аша үрелеп, сумкасын кулга төшерәләр. Шәһәрдә урлау очраклары артты. Изге Рамазан айында изге ниятләр. Шәһәрдә ифтар мәҗлесләре дәвам итә. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания с 29 июня по 5 июля. ДК «КамАЗ».
Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Камуфлированная одежда и обувь для охоты, рыбалки, работы и туризма. Большой выбор моделей и расцветок, широкий размерный ряд, армейская атрибутика, флаги родов войск и государств, сувенирная продукция и товары для туризма. Магазин «Камуфляж». Рынок Алан, цокольный этаж, павильон 41. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан айы белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан айы мөбарәк булсын. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Сіз жаңалықлар программасын қарайсыз, біз дәвам етеміз. Жейгі чырда фатир басуларының ешауы күзәтілі шәһәрдә қорақларға яқын 40-қа яқын шынды ишрак тіркәлді. Бұл қақта ішкі эшләр идарәсендә өткән матбугат конференциясында хәбәр ителде. Күп ишракта фатир хуҗалары үзләре саксызлык чаралары күрмиди. Белгечләр тиз ачыла торган ишек бикләре, ачык килеш калган тәрәзәләр, алты урлау очрагында қораклар нәкъ менә балкон аша үтеп кергәннәр дә инде. Соңгы чиракта исә форточка аша үрелеп сумканы кулга төшергәннәр. Из 12 квартирных краж, совершенных в мае, в июне месяце, из них 6 квартирных краж совершено. Әлеге очрак 45-тә 13 йортында була, фатир беренче катта урнашкан. Хуҗабикәсе юкларга ята, форточкасы ачык килеш кала. Рәшәткәләр юк. Карак форточка аша үрелеп креслодагы сумканы ала. Анда 3500 сум акча була. Шолада автомобиль һәм мототранспорт урлау очраклары да яшайды. Җинаятьчеләр Россиядә 90-нчы елларда җитештерелгән автомобильләргә кызыга. Каракларның яше 14-тән алып 25 яшькә кадәр инде быел 40 транспорт урлау очрагы теркәлде. Җинаятьчеләрнең корбаны машиналарын ишек алларында яки сәүдә үзәкләрендә янда куючылар. Андрей Барада 10 елдан артык мотоцикл руле артында транспортын озын куллы караклардан саклар өчен төрле чаралар күрсәтә, барыбер куркыныч яный ди ул. Я пользуюсь стандартными установленными мотоциклами. Мин гадәти алымнар кулланам, мәсәлән, рульне блокировкага куям, мин борып куйган халәтне беркем дә үзгәртә алмый, двигательнең ачкычын калдырмыйм, сигнализация куям. Бу арада тыныч күңел белән чәй эчеп чыгарга мөмкин. Еш кына транспортны урлау уйлаганнан да җиңел булып чыга, кайберәүләр ачкычларын да калдырып китә. Махсус парковка урыннарына куймау, сигнализация булдырмауда җинаятьчеләрнең игътибарын җәлеп итә. Угоны совершают. Күпчелек очракта транспортны балик булмаганнар һәм спиртлы эчемлекләр кулланучылар урлый. Билгеле бер маркалы автомобильләрне урлыйлар дип әйтеп булмый. Шалда транспорт урлау буенча җинаять эшләрен ачыклау 85% тәшкил итә, әмма белгечләр бу санга ышанып тынычланырга иртә ди, чөнки кайбер очракларда урланган машинаның эзенә төшмәскә дә мөмкиннәр. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Шалла ТВ, яңалыклар. Пенсия фонды халыкка тагын да якыная. Белгечләр шәһәрдәшләрне микрорайоннарда кабул итә башлый. Идарә башлыгы Эдуард Фәттахов сүзләренә караганда, әлеге яңалыкка халыкка үзләрен борчыган сорауларга тиз арада җавап алырга мөмкинлек бирәчәк. Бу бигрәк тә инвалидлар һәм офиска бара алмаган кешеләр өчен файдага.
По будням 16... Эш көннәрендә кичке 4-тән 7-гә кадәр безнең микроавтобус шәһәрдәшләрне кабул итәчәк. Аларның пенсия, ана капиталына кагылышлы сорауларын урында ук хәл итү, гариза язу мөмкинлеге бирәчәкбез. Яңалыклар моның белән генә шикләнми, өлкәннәрнең компьютер осталыгына өйрәтү өчен мәктәпләрдә вакытлыча сыйныфлар ачарга җыеналар. Бу юнәлештә Мәгариф министрлыгы белән берлектә эш алып барыла. Алар балаларның җәйге каникул вакытында иртәнге 8-дән кичке 5-гә кадәр эшләячәк. Биредә пенсионерларны интернеттан файдаланырга, коммуналь хезмәтләр өчен түләүләрне портал аша башкарырга өйрәтәчәкләр. Ифтар ураза тотучылар өчен зур бәйрәмгә тиен Рамазан айында шәһәрнең күп кенә мәчетләрендә ифтар ашлары үткәрелә. Узган атнаның җомгасында Хәләл центр янындагы ачык һавада ифтар мәҗлесе оештырылды. 300ләп шәһәрдәш пылау, җиләк-җимеш, тәм-тыннар белән сыйланды. Сөйенбике мәчетендә охшам намазын укыганнан соң шәһәрдәшләр ифтар ашына юл алды. Яшь егет кызлар, өлкәннәр барысы да мәҗлестә. Гаиләләре белән килгәннәре дә бар, ниятләре бер, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен тоткан уразаның бер көнен тамамлау. Кичәне оештыручыларга бик зур рәхмәт. Шундый яхшы итеп әзерләгәннәр, оештырганнар, бөтен өстәлләрдә мул ризыклар. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бик әйбәт. Күп әйбәт ясаганнар өстәлләр. Ana yığar. Bir рәхмәт кем оештырды моны. Аллаһтан рәхмәте белән шушындый зур мәҗлесләр оештыручыларга, аларга Аллаһның рәхмәте яусын. Шушы күп уразалы мөселманнарны авыз ачтыралар, ифтар ачтыралар. Бу балаларга да бер үрнәк. Алар шушы мәчеткә сөенеп килделәр, ифтарга барабыз дип. Хәләлезек үткәргән ифтар мәҗлесенә 300ләп кеше җыелды. Алар дин кардәшләре белән аралашты, киләсе ураза көненә көч туплады. Айгөл Яносова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәрәттә мәгълүматыбыз ураза тотучылар игътибарына бүген Рамазан аеның 12-нче көне иртәгә сәхәр ашу 0:49 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20:18 минутта тоткан уразаларыгызның сагына ишергә язсын. Рамазан рубрикасының хөрмәтле партнеры дизайнер Римма Әлләмовадан үз киемнәре һәм подряд төзелеш оешмасы. Чаллыга Белоруссиянең танылган җитештерүчеләре килде. Алар КамАЗ мәдәният сараенда ярминкә оештырды. Ярминкәдә шәһәрдәшләр козылык, иттән ясалган деликатеслар, кондитер ризыклары, бөтен гаилә өчен кием-салым, аяк киемнәре сатып алырга мөмкиннәр иде. Беларусь эшмәкәрләре Чаллыга шәһәрдәшләр сорау буенча 3нче тапкыр килә. Шатырларда Белоруссия фабрикалары вәкилләре үзләре сата. Нигездә табигый тукымалардан тегелгән кием-салым тәкъдим итәләр. Ассортимент киң, бәяләр кулай. Одевая нашу продукцию, женщина будет выглядеть. Безнең киемнәрдән хатын-кыз нәзакәтләре күренәчәк, кулай бәягә алынган матур киемнәр кыйммәтле күренә. Шәһәрдәшләрнең игътибарын күбрәк киндер тукымадан җитештерелгән киемнәр җәлеп итте. Мондый кием исерә тәнгә суларга мөмкинлек бирә. Льняные ценятся. Киндер яхшы бәяләнә, хәзер алабыз. У них льняные вещи. Киндер киемнәр ошый, азык-төлекнең дә сыйфаты әйбәт. У меня муж из Беларуси. Минем ирем Белоруссиядән, шуңа күрә анда җитештерелгән продуктларны яхшы беләбез. Һәр иртә сайын ашамлыклар ветеринария тикшерү узады сатучылар. Биредә сөт ризыклары да, иттән җитештерелгән казылыклар да бар. Ит ризыклары дәүләт стандартларына туры китереп совет чоры рецептлары буенча ясалган. Очень многие уже знают наш продукт. Күбесе безнең товарны таный, чөнки без Россия буенча төрле шәһәрләрдә йөрибез. Безнең товар тәмле, аны тәкъдим итәргә оят түгел. Ярминкәдә тәрәс пәрдәләре, урын-җир кирәк яракларда тәкъдим ителә. Тәмле тамаклар өчен кондитер эшләнмәләре бар. Ярминкә 5 июльгә кадәр иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы гадәттәгечә яшьләр көнен зур оешканлык белән билгеләп үтте. 50 мәйданчыкта күңел ачу чаралары оештырылды. Бәйрәмгә 200 мең кеше килде. Чаралар яшьләрнең генә түгел, нәниләрнең дә, өлкәннәрнең дә күңеленә хуш килерлек иде. Яр буенда бәбиләр ярышы, парашютчылар һәм спортчылар чыгышлары оештырылды. Беренче тапкыр буяулар фестивале дә үтте. Яр буена яшьләр көненә килүчеләрне рок-музыкантлар чыгышы каршы алды. Биредә үк байкерлар катнашында мотоклуб күргәзмәсе оештырылды. Күпләрне буяулар фестивале җәлеп итте. По
пока мы побывали на фестивале. Біз фестивальда булдык, рок-концерт тыңладык, барысы да бик ошый. Буялар фестиваленең әле беренче тапкырына оештырылуы, нәкъ менә шул бәйрәмне карыйсыбыз килгән иде дә инде. Яшьләр көнендә мотоциклларда да йөрделәр, дельта спорт ярышларында да катнаштылар. Катнашучылар арасында 3 кыз да бар иде. Җиңүчегә акчалата бүләк тапшырдылар. В данном случае это 7 этапов. Силовые упражнения, бёрпи, это упражнение отжимания, запрыгивания на тумбу, турник, упражнение трастер, мах-гирей, бег с утяжелением, плавание. Последний этап это кантование грузового колеса. Мен бик Мандашой, үзем Башкириядан. Бик күңелле. Рәхмәт сезгә. Яшьләр көне уңаеннан башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәхдиев та үз теләкләрен җиткерде. Ул күңел ачу мәйданчыклары белән танышты, сәхнәдә уку алдыңгыларын, яшьләр сәясәтенә зур өлеш кертүче шәһәрдәшләребезне бүләкләде. Аларга мэр премиялары тапшырылды. Вы видите? Бергә яшьләр генә түгел, оныклары белән өлкәннәр дә килгән. Бәйрәмне яшьләр үзләре өчен үзләре оештыра. Бу да безнең шәһәрнең үзенчәлеге булып тора. Яшьләр көнендә парашютчылар яхта клубы чыгышларында күрергә мөмкин булды. Шәһәрдәшләрне Мәскәүнең Серебро төркеме тәбрикләде. Яшьләр бәйрәме су өстендә фейерверк белән төгәлләнде. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Күңел ачу чаралары моның белән генә тәмамланмады. Ялларда Яңа шәһәр пляжында су спорты вейкбординг буенча ачык чемпионат оештырылды. Төрле яшьтәге яшьләр әлеге спорт төрендә көч сынашты. Алар арасында көндәшлек юк дисәк тә була, чөнки чемпионат иң беренче чиратта яхшы кәеф чыганага, шулай да җиңүчеләр кубок һәм дипломнар белән бүләкләнде. Хәзер сезгә чемпионатның иң кызыклы мизгелләрен тәкъдим итәбез. Менә шушылай күңелле һәм файдалы ял итте безнең шәһәрдәшләребез. Безнең яңалыклар tvchilny.ru рәсми төркемдә әлбәттә сез кирип карый аласыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-дә, 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклар эфирга чыга. Ә менә инде республика, ил, дөнья хәбәрләре белән сезне гадәттәгечә күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек яхшы кәеф белән итә. Эш атнасының беренче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Мин Румил Карамиев сезнең белән саулашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм нәкъ шушы урында без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Исән-имин буласыз.